Һәр кемнең диярле күңелендә ерак балачактан калган я берәр бик матур истәлек, я берәр күңелле вакыйга, я берәр кызыклы күренеш саклана. Бик озак еллар буенча онытылып, кайдадыр хәтер мәгарәсендә посып яткан ул кадерле истәлекләр бер көн тан беленгән тын минутларда кинәт уянып киткәч, һич сәбәпсез нисез кузгалалар һәм кешенең күңеле әллә нишләп китә, күзеннән татлы яшь бәреп чыга. Әмма кайгы хәсрәт яше булмаганга, ул йөрәкне көйдерми, бәгырьне телми, кеше киресенчә үзендә бер җиңеллек һәм пакьлек хис итә. Бер җире авыртмый, бер җире борчырмый, гүя кайдадыр җиһанда йөзеп йөри сыман. Кеше уйга чума, ул хәтерли башлый. Очы да, кырые да юк аның хәтеренең. Күзләре ачык, бүлмә эче аз гына яктырган, әмма ул берни күрми, ул кайдадыр бер ямьле болында йөри сыман. Янәшә караваттагы авыруларның авыр һәм борчылу сугышлары, ыңгырашулары аңа ишетелә дә, ишетелми дә. Колак төбендә аның бүтән тавышлар. Кемнеңдер назлы иркәләве, гөзерләре, челтер-челтер аккан чишмә җыры кебек моңлы музыка. Бүген таң алдыннан уянып киткәч, Галина Петровна нәкъ шундый татлы кичерешләр эчендә калды. Әгәр ул врач булмаса, ихтимал, алданрак та шатланган булыр иде. Ул авыруның җитлегенең яхшы белә. Шатланырга ашыкмый, бөтен хисләрен нык тезгендә тота, көче җиткән кадәр тыя иде. Врач кешегә сер түгел, күп очракта шулай да була. Больницага кергәч, теге бу даруны вакытлы сыйхаты нәтиҗәсендә авыруның хәле җиңеләеп киткәндәй тоела, ул инде терелеп аякка басам дип тора. Шундый чир кинәт элеккедән дә яманрак күтәренә башлый һәм котлыгысыз үлем үзенең кара эшен эшләп бетермичә туктамый. Аннары һәр чирнең диярлек медицина тарафыннан бүгенгә әле ачылып бетмәгән яшерен мәкерле яклары да юк түгел. Бер карыйсың, медицина теге яки бу чирнең бөтен табигатен, асылын, нечкәлекләрен өйрәнеп бетергән кебек. Һәр очрагында каршы чарасы бар шикелле. Икенче карыйсың, шул ук мәгълүм чир алдында медицина яки аның белгечләре көчсез булып калалар. Чөнки мәгълүм чир үзенең моңарча сиздерми килгән яңа бер мәкерле ягы белән кабатланмас җирлектә күтәрелеп чыккан була. Шундый четрекләрне белмәгәнме икән врач авырса? Аны давалау читен дә ансатта диләр. Һәр хәлдә медицинадан хәбәрдар булмаган кешеләр авыр чире кичерәләр, чөнки алар врач әйткән бөтен нәрсәләрне саф көмеш дип кабул итәләр.